Жиханға яңа көн туды. Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. 17 июнь пәнҗешәмбе иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга хәерле, уңышлы эш көне телибез. Сабантуйлар колаш җәя татар булган һәр бер төбәктә. Бәйрәмнәрнең таҗы булган милли йолабыз Сабантуе Татарстан авыл һәм районнарында гөрләп узды. Кыр батырларына бүләкләр тапшырылды, туганнар, күптән күрешмәгән сыйныфташлар очрашты, җырчылар чыгыш ясады. Социаль челтәрләр Сабантуй күренешләрен чагылдырган матур фото һәм видеолар белән тулды. Сабантуй бәйрәмен, аның төп милли уеннары, традициялары нинди булырга тиешлеген өйрәнгән фольклор белгече Галимә Фәнзилә Җәүһәрова бүген безнең студиябыз кунагы. Һәм алдагы минутларда без аның белән Сабантуй бәйрәменең төп асылын ачыкларбыз. Фәнзилә ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көннәр һәр бер телевизор караучы хөрмәтле тамашачыларыбызга. Фәнзилә ханым, сөйләшүебезне проблемадан башлар идем мин. Менә шәхсән безем дә авыл һәм район Сабантуен күрергә насыйп булды, Аллага шөкер. Тик менә мин шуңа игътибар иттем. Ничендер халык хәзер сүлпәнрәк дип әйтиммесең, милли уеннарыбызда, бәйгеләрдә катнашырга бик ашкынмый. Ничектер читтән күзәтүче буларак карарга килә ул, ә бит Сабантуеның төп асылы ул күмәкләшеп уйнау һәм инде бәйрәм итү. Әлбәттә, бу тенденция инде ул кичәгенә барлыкка килгән тенденция түгел. Без гомумән акрын гына куядыр менә шушы 20нче гасырның иң соңгы дип әйтик инде 5 еллыгыннан алып бүгенге көнгә кадәр бигрәк район Сабантуйларында, авыл Сабантуйларында ул кадәр түгел, без инде тамашачыны таң калдырырга, тамаша кылырга күнектердек. Безнең өчен төп максат кеше күп килсен, аларны килүгә, алар нәрсәдер карап торсыннар, күктә самолетлар оча, монда артистлар җырлый, шуңа күрә без һаман халыкны тотыр өчен, тамаша кылдырыр өчен. Катнашучы булуы мөһим түгел иде Сабантуйларда. Менә сез хәзер аны факт буларак билгелисез, ләкин бүгенге көндә дә әйтик, Сабантуйның эффектлыгын бәяләү категориясе, критерийларның иң беренче урынында тора ничә кеше катнашкан. Мин үзем исәплим, һәр районның үзенең артистлары бар. Һәр районның артистларыннан тыш гармончылары бар. Менә быел мин үзем бик сокландым, Мактаныш районында, район Сабантуй кысаларында алар гармончылар җыен үткәрделәр. Төрле районнардан шул исәптән хәтта Удмуртиядән дә гармончылар аларга килгән. Гармончылар үзләре бер мәйдан белән гармон көенә индәндә теләге булган апалар да, абыйлар да биеп, менә үзенә күрә бер төрле алар яңалык кертергә тырышалар. Бу очракта яңалык дигән сүз элеккегә, хасияткә кайтарырга тырышу дигән җөмлә. Бу бер. Икенче мәсьәлә, әлбәттә, без менә бу безнең Сабантуй бәйгеләренең бер төркеме, алар шәхси бәйгеләр. Командалы түгел, шәхси бәйге. Әйтик, капчык сугыш, ана олимпиада системасы буенча әгәр дә көчле, креатив. Фәнзилә ханым, анысы бит менә бу милли бәйгеләр кайдыр читкә китеп, үзебез уйлап чыгарган уеннар. Әлбәттә, менә мин инде 3 ел элек ул турыда язып та чыктым. Шәһри Казанда да басылды ул заманында, башка вакытлы матбугатларда да басылды. 18 елда мин бу турыда бик ачуланып дип әйтик инде язым, чөнки бер төркем уеннар, менә хәзер кертелә торган уеннар, алар корпоратив уеннар. Аның асылында тамаша кылдыру, мәзәк ясау, көлкегә әйләндерү, тамашачы ниндидер теге үзен җиңдем дип сөенеп түгел, киресенчә, карабылар бигрәк кызык, кайсы берсе Астагфирулла дип карый, кайсы берсе Китменнан дип карый, кайсы берсе анча кызык булды әле диләр. Менә шушындый төссезрәк, тәмсезрәк, мәгънәсезрәк һәм шул ук вакытта хәтта тәртипсезрәк, әхлак ягыннан матур булмаган, халкыбызга килешмәгән бәйгеләр дә килеп керә башлады. Алар әлбәттә Сабантуйны бик ямьсезлиләр. Мин үзем исәплим. Әйтик, менә капчык киеп йөгерү, аннан йомырка кабып йөгерүләр, чүлмәк вату бик борынга. Чиләк кенте белән су ташулар. Алар 19-нчы йөзнең икенче яртысында мәйданда хатын-кызларда килә башлагач, Казан шәһәрендә дип әйтик бу очракта, аннан соң зур авылларда, Сабантуйларда кеше күбәя башлагач, тамаша кылдыру өчен, карап торсыннар өчен әзерлек, бу
бәйгеләр, бу ярышлар, күңел ачу ярышлары. Анда синең әзер булуың кирәк түгел. Физик әзерлеген кирәк түгел. Кылгага менер өчен физик әзерлек кирәк. Мен мәсәлән кылгага менгәндә дә хәзерге көндә әйтик кылгага бер кеше менә, ике кеше менә. Страховкасы булган менә алганнар. Мин үзем исәплим. Кылгаларны да ниндидер әйтгәндә кайсы берсен 3 метр итик балалар өчен. Жинак кылга куйык. Монысын 5 метр итик. Әйтгәндә 9-10 яшьлекләр өчен, тегесен итик 8 метрлы, 12-13 яшьлекләр өчен. Аннан соң 18-20-30-га китсеннәр. Әйткәнемчә, Сабан туйның асылында, төп бәйгеләрендә, күңел ачу ярышларында түгел, бәйгеләрдә, алар чын мәгънәсендә бәйгеләр, шәхси берлек, көрәштә шәхси берлек, ат чабышында шәхси беренчелек, кылгага менүдә шәхси беренчелек, шүлмәк ватуда шәхси беренчелек. Аның бит балалар өчен аерым бер мәйдан, зурлар өчен аерым бер мәйдан белән аның бит катлауландырып була. Аның өстенә безнең хәер төшеп калган бәйгеләребез бар. Ул ераклыкка йөгерү, тауга менү. Алар бит булганнар. Чөнки тауга менү ул да хәрбиләр әзерләү. Гаскәриләрне әзерли торган училищелар юк бит борынгы Төрки татар заманында. Менә шушы Сабан туйларга әзерлек барышында әзерләгәннәр. Менә иң беренче менә бу башлап кирмәнне алучы булачак. Кирмәннәр бит крепостлар дип әйтгәндә, татарча кирмән, урысча крепость. Кирмәннәр бит барысы калкулыкта. Тизрәк менеп җитәргә кирәк. Авыш багана да шуңа бәйле. Туры багана да шуңа бәйле. Туры багана дигән вакытта мин һәр вакыт әйтәм менә. Ул туры багана ни өчен кирәк булган татар дөньясына? Ни өчен без аны бүгенге кадәр өстерәп китергәнбез? Ул безнең сотовый связебез. Тиз генә менгәннәр гел менеп карап торырга кирәк. Чөнки һәр кабилә берсе икенчесе җирдә 50-шәр, 80-шәр, 100-шәр чакрымнан берәр төрле һөҗүм башланган икән, нинди дә булса берәр төрле куркыныч булган икән, ушак яккан, аның әзер ушагы торган. Төтенне күрдеме? Тизрәк хәбәр биргән. Кавымны яшерергә кирәк. Иратлар коралны алып өлгергә тиеш, балаларны, картларны яшерергә тиешбез. Менә бу технологиялар алар әлбәттә бүгенге көнгә кадәр килеп җиткәннәр. Шуңа күрә мин исәплим, кылгага менү аларда безнең бик җитди һәм шул ук вакытта менә дигән тамаша кылырлык бәйгеләрбез. Аның өчен кичкенәдән өйрәтергә кирәк балаларны. 6 яшьлектә үрмәләп карарга тиеш балалар. 16 яшьлектә үрмәләп карарга тиеш. Әлбәттә 26 яшьгә инде менү җитәрлек булырга тиеш. Әлбәттә сүз дә юк страховка белән. Фәнзилә ханым, менә инде гырыф-гадәтләребезне төбе тамырыннан белүче галим буларак, шуны сорыйк әле сездән. Чынлап та менә Сабан туенда милливлекне саклап калу өчен безгә хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Әлбәттә милливлекне саклап калыр өчен сүз дә юк. Сабан туйга төрле. Bir бар авыл Сабан туйлары, bir район Сабан туйы бар, федераль Сабан туйы бар, Россиянең көньягы Сабан туйы бар икән, Россиянең төньягы Сабан туйы да бардыр. Ростов, Дондагы Ростовтагы Сабан туйларын әйтәм инде мин, һәр Европа Сабан туйлары. Аларның һәрберсенең үзенең максатлары бар. Менә инде безнең Татарстан Республикасында булган Сабан туйларны күз алдында тотсак, миллилек дигән вакытта менә мин үзем сөенеп торам. Хәзер менә бер яңадан бер кат игътибар белән без инде игътибарыбызны юнәлттек сөлге җыюларга. Birine җыю, бәйге җыюлар. Хәзер инде һәр авыл үзенекен үзенчә үткәрергә тырыша. Ничек мөмкин шулай үткәрергә тырыша. Үткәрәләр, ансаллага шөкер. Менә миллилек дигән вакытта әйткәнемчә, бүгенге көндә Сабан туйның асылын саклыйбыз дип әйтәбез икән. Без инде мәдәният институтында да, мәдәният көллиятләрендә дә Сабан туйның асылын белгән һәм шушларны яңа технологияларга утыртылган әзерлекле алып баручылар. Ул да шул вакытта, менә мин һәр вакыт әйтәм, әйбәт алып баручы, ул да әзрәк сәмән җыя торган, кесәгә акча сала торган шөгыль. Менә аны да әзерләүчеләр кирәк, аны да белүчеләр кирәк, алып баручылар кирәк, әйтә торганы, аңлата торганы кирәк. Бу бер. Икенчедән инде әлбәттә ниндидер әйткәнемчә, балалар Сабан туйлары үткәрәбез икән, яисә зурлар Сабан туйы белән, umuman Сабан туйы белән балалар мәйданнары эшлибез икән, анда барлык бәйгеләрдә булырга тиеш. Һәм барлык йомырка каптырып кына, йөгертеп кенә түгел. Кичкенә генә булса да капчык белән сугышырга тиешләр. Ул баланың балансын, менә бу безнең киләчәк чемпионыбыз, бу безнең авылыбызның чемпионы булачак икән дигән үсендерә белергә тиешбез. Һәм инде әлбәттә үсендерәбез икән. Бүгенге көндә үз героеңны танытуның проблемасы юк бит. Instagram шилтәре бар, TikTok булсын әйтгәндә, TikTokта да хәзер кызыклы гына милли дип әйтгәндә эчтәлекле сюжетлар бирәләр. Ул булсын YouTube канал. Таныту проблемасы юк. Шул арада вакытлы матбугат блогерлар ләктереп аларда җип бәрәләр генә.
Фәнзилә ханым, матур фикерләрегез өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт шулай ук бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә, инде менә сезнең әйткән фикерләрегез, чынлап та менә Сабан туйның асылын ачыкларга тырыштык без бүгенге сөйләшүебез белән. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Халыклар бердәмлеге елы уңайнан бәйгеләр дәвам итә. Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыков ширкәттә уздырылучы чаралар турында тулырак сөйләргә дип бүген студиябызга килде. Шамил әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, туганнар, милләттәшләр. 2021 ел Татарстаныбызда халыклар бердәмлеге һәм инде туган телләр елы дип игълан ителде. Һәм инде республикабызда шул уңайдан зур эшләр башкарыла. Татмедиа җәмгыяте дә бу эштә зур активлык күрсәтә. Шулай бит? Әлбәттә, безнең Татмедиа кысаларында бик күп телләрдә чыгучы гәҗит журналларыбыз бар. Мисал өчен, әлбәттә, рус телендә һәм татар телендә гәҗит журналларыбыз бик күп. Һәм аеруча әйтәсе килә, чуаш телендә безнең Субар дигән гәҗитебез бар. Һәм берничә районда, Удмурт һәм чуаш телләрендә район гәҗитләренең махсус соннары чыга. Татмедиа бу юнәлештә бик актив эш алып барыла. Төрле шулык удмуртлар, чувашлар, алар бик актив рәвештә тормыш алып баралар ул районнарда. Аларның эшчәнлеген яктыртабыз без. Һәм моннан тыш махсус рәвештә менә шушы халыклар телләрен саклау елы кысаларында без Чаллыда әле 2 гәҗитебезнең башкорт телендәге вариантларын да чыгарачакбыз. Моннан тыш безнең бик популяр булып киткән хәзерге вакытта социаль челтәрләрдәге эшләүче Татмедиа Junior дигән проектыбыз бар. Анда инде андагы проектларда шушы телләрдә экспериментлар үткәрәчәкләр. Булар инде эшләнелә, ә менә алга таба нинди эшләр башкарырга ниятлисез һәм зур проектларыгыз турында безгә бәян итеп китегезче. Менә мисал өчен безнең Чаллыда Шәһри Чаллы һәм Челнинский известия гәҗитләребез бар. Һәм без башкорт дусларыбызга бүләк рәвешендә махсус сонны чыгарга булдык башкорт телендә. Бу әлбәттә бик кызык проект. Моннан тыш безнең Республика Татарстан, Ватан Татарстан гәҗитләре бар, шулай итеп Татарстанда алар инде удмурт һәм чуваш телләрендә махсус чыгарышлар ясаячаклар. Моннан тыш социаль челтәрләрдә актив проектлар башланып китә. Анда мисал өчен башкорт телендә шигырьләр яздырабыз. Бу инде популяр булган блогерлар, башкорт блогерлар белән дәгән махсус проект эшләргә җыенабыз. Алар инде безгә килеп, без алар турында ясап, алар безнең турында махсус проектлар ясарга җыеналар. Моннан тыш без башладык Чаллыда безнең Күңел ТВ дигән яңа телеканал ачылды. Бу музыкаль телеканал. Хәзер инде бу юнәлештә Чаллыда 33-нче кнопкада Тателекомда эфирга чыкты. Безнең тамашачыларыбыз Чаллыда махсус рәвештә безнең татар клипларын карый алалар. Шундый эшләр бара. Моннан тыш әлбәттә безнең бик күп социаль челтәрләр һәм интернет өлкәсендә дә эш бара. Безнең билгеле булганча Татмедиада бик иң популяр татар сайты Интертат эшләп килә. Аның кысаларында инде без татар телен таратабыз бөтен Россиягә. Бүгенге көндә кызык өчен менә татар телендәге Интертат сайтын икенче урында укучылар саны буенча Башкортстан тора. Бик күп милләттәшләребез Башкортстанда бүгенге көндә социаль челтәрләрдә, интернетта безнең проектларыбыз белән кулланалар һәм Интертат бүгенге көндә Башкортстанда иң популяр милли телле сайт булып кала. Кызыклы тагын бер проектны без үстереп җибәрдек. Бу хатлар йорты дигән проект. Аны бик күп актив рәвештә безнең халкыбызга куллана. Ул открыткалар, татар телендә открыткалар тарату буенча. Безнең бар махсус сайтыбыз Миллиард татар дигән анда посткроссинг системасы булдырылды. Бөтен дөньядагы татарлар үзара аралаша алалар открыткалар җибәреп. Татар телендә язылган открыткалар анда 200-дән артык төрле эчтәлекле открыткалар бар. Сайт аркылы кирип, сайлап, шушы посткроссинг системасы аркылы бөтен дөньядагы татарлар бер-берсе белән аралаша алалар открыткалар җибәреп. Нәшә проект безнең тамашачыларыбыз да катнаша. Без дә сезне тәкъдим итәбез, тамашачылар хөрмәтле. Әйдә катнашыгыз, безнең проектла аралашыйк, хатлар җибәришик, открыткалар җибәришик. Шамил әфәнде, менә шундый матур теләктә без инде сезнең белән саубуллашабыз. Халык шагыйре Лена Шагыйрҗанның туган телебезгә атап язылган бик матур шигыре бар. Шуның кайбер юллары искә төшә. Эй син телем, туган телем, тамыр телем, кирдең аңа, яттың жаңа, сеңдең канга, һәр гөл белә үз исемен син кушканга. Халкым теле, хак телем син, йөрәк телем, киләчәгем өчен мәңге кирәк телем. Туган телебезне кадерлик, чөнки туган телен кадерләгән халык
кадерле булыр ди. Ә бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.